Икеләтә олы шатлык белән бүген күңелләр дулкынлана. Чөнки якын кешебез, Иске Пулатка эшчеләр поселогындагы гомер кичерүче якыныбыз Аббасова Гүзәл Каюм кызы үзенең 2 бишлеле юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Алтынбаевлар гаиләсе, Газинур Нуралиевич, тормыш иптәше Әлфия Кәримовна, уллары Наил киленнәре Альбина, оныклары Милана, уллары Реналь котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. 1967 елның 26 июнендә Узбековлар гаиләсе Бәнәт Иматовна һәм Каюм Кияметдиновичның көтеп алынган бик яраткан кызлары туа. Әллә матурлыгын күрепме, әллә инде алдан ук эшки ягыда таң калырдай сыкланырлык кеше буласын белепме, аңа Гүзәл дигән исем бирәләр. Исеме туры килеп кызлары үсеп җитә. Үзеннән соң туган сеңлесе Гөлфия өчен бик кадерле апа, яраткан сердәшче һәм олы үрнәк буларак тора. 1987 елдан алып ул район үзәк хастаханәсенең гинекология бүлегендә шәфкать туташы буларак эшли башлый. Үзенең сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, халык сәламәтлеге чигендә дистәләгән еллар хезмәт итә. Ул ак халатлы шәфкать туташы түгел, ә фәрештәдер. Чөнки килгән кешене бер кайчан кире бурып җибәрми. Көнме, төнме, тизлек ярдәме шикелле беренче барып җитә. Моның әлбәттә савабы да күп булыр. Үзенең эшләгән җирендә ук булачак тормыш иптәше Аббасов Ринат Кәрим улын очрата һәм 1989 елның октябрь аенда алар матур туйларын уйныйлар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 2 кызлары Регина һәм Ләйсәнне тәрбияләп үстерделәр. Кадерле апам, шулай дип эндәшим, дип язылган Әлфия апаның язмасында. Ни өчен апам килен түгелсең? Чөнки мин гомер буе хыялланган апаны җиңгәмдә таптым. Син, Гүзәл апа, безне һәр чак ачык йөз белән каршы алып озатасың. Үз гаиләң зур булса да безне кунак итәргә авырсынмыйсың. Барысы өчен мең рәхмәт үзеңә. Абыема сөекле хатын булып килеп төшүеңә сизелмичә 33 ел вакыт узган. Синең хакта без кулыннан гөлләр коела, авызыннан балдай җылы сүзләр, ә йөзеннән хөрмәт бөрки торган кешебез дип кенә әйтә алабыз. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын, бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Сине олы гомер бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Тормыштан нинди генә хәлләр килеп чыкса да, син һәр вакыт сабыр, кешелекле, киң күңелле, ярдәмчел, олы җанлы, ачык йөзле булып кала беләсең. Сиңа юбилееңдә нык саулык, исәнлек, гел шатлыклар, чиксез бәхетләр, якты өметләр белән үрелеп баруын тормышыңа телибез. Киләчәктә дә пар канатлы булып, балаларыңның игелеген күреп, уңышларына сөенеп яшәргә язсын. Эшеңдә уңышлар, җан тынычлыгы, иман байлыгы телибез. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Барыбызга күңелең гел шат синең. Киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп, җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын. Килмәсенче кайгы, борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше, юктыр синдәй гүзәл, сылулар. Котлап туган көнең белән балакаем, изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Хөрмәтле Гүзәл Каюмовна, якыннарыгыз сезгә күтәренке кәеф бәйрәмегездә телиләр. Без бу теләкләргә кушылабыз һәм матур җыр юллыйбыз. Күзләрдә, наз кушып әйтелгән сүзләрдә, йөрәкләр яратып туймаган, әле бит яшьлегем узмаган. Яшьлекнең